Тапшыруыбызны башлыйбыз, дуслар. Әгәр сез исән-имин килеш уянгансыз икән, димәк, бәхетле кешеләр. Миннән сиңа сәләм тапшыруын карарга утырыгыз. Ә без экраннар алдына Пенза өлкәсе Городище районы Шадаевка авылында гомер кичерүче гүзәл хатын-кыз Кузгунова Фирүзә Айыповнаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең алтын юбилеен каршылый. Шушы онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Ринат, кызлары Гүзәл һәм Мәдинә, кияве Үмәр, оныклары Усман һәм Али, кодагысы Рәйсә, кодасы Сәид котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Бердән-берем, йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша туган көндә сиңа котлау булып бара бирешсен. Кадерле хатыным, син булмасаң, сөйеклем дип мин кемгә дәшәр идем? Мәхәббәтнең бөек көчен тоймыйча яшәр идем. Минем шиксез шатлыгым да, бәхетем дә син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Мәрхәмәтле булган язмыш, бергә бәйләгән юлларны. Аннан әти-әни иткән, үстердек балаларны. Туган көнең бер бизәге, мәхәббәтле елларның. Ярый әле син тугансың, ярый әле мин бармын. Кадерле без, сине күркәм юбилеең белән котлап, иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Әни, бөтен гомерең үзеңнең туган җиреңә, авылыңа намуслы хезмәт итүдә багышладың. Эшне бөтен күңелеңне, чын барлыгыңны биреп башкара беләсең. Шуңа да зур хөрмәткә лаек син. Акыллы, сабыр, һәр кешегә игътибарлы, ярдәмчел, киң күңелле, йомшак, михрибанлы, олы җанлы булганың өчен якыннарың, туганнарың, авылдашларың арасында абруең зур синең. Рәхмәт, әни. Әти белән безне яхшы кешеләр итеп сөеп үстердегез. Тормышта күпләргә үрнәк гаилә корып, яшәү өчен көч биреп яшисез. Барлык кылган изгелекләреңә, ярдәмнәреңә, бөтен гомереңне балаларым, туганнарым дип өзелеп яшәгәнең өчен тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең күңел җылыңны һәр кемгә дә җиткерәсең. Төпле киңәшләрең белән ярдәм итәсең. Кунакчыл йортыбызда һәр вакыт тәмле ризыклар әзерләп, мул табын белән кем генә килсә дә елмаеп каршылап, ихтирам күрсәтеп, озатып каласың. Йортыбызның нуры, тормышыбызның терәге, таянычы булып, озак еллар бергә яшәргә язсын. Саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы белән, әтиебез белән бергәлектә безнең уңышларыбызга куанып, шатланып яшә. Дөньядагы иң изге, иң кадерле кешебез син. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Изгелекнең саф өлгесе булып, син торасың әни тормышта. Әни диеп дәшәр кешең булгач, рәхмәтлебез шушы язмышка. Рәхмәт, әни, тормыш бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы кеше булуыңа. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтлебез сиңа гомергә. Чәчләреңне әни чал басса да, күңелең көр, һаман яшь әле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми яшә әле. Кадерле кодагый, без дә балалар теләкләренә кушылып сине юбилеең белән котлыйбыз. Һәм бүтән йортыгызга кайгы хәсрәт гомердә кермәвен телибез. Оныклар бәхетенә куанып, алда да аралашып яшигәле. Кода белән икегезгә тигез гомерләр насыйплар булсын. Котлы булсын, кодагый, бик матур туган көнең. Бигрәкләрдә күркәм итеп хатын-кыз булган көнең. Исәнлегең, иминлегең, бәхет шатлыгың артсын. Барыбер мәшәкатьләрең зинһарчы артта калсын. Кадерле Фирүзә Айыповна, якыннарыгызның теләкләре чынга ашсын. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын.
буе шушы бәйрәмнәрне каршыласак иде гел бергә. Йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән. Һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул көн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул көн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Әнкәңдә бит сиңа бәхет теләп, бишегендә назлап тибрәткән. Җан җылысын җырларына салып, яшәү серләренә өйрәткән.